Барызга да кабаттан хәерле кичләр теләп, Саба Тукымнары телевидениесендә җырым бүләген тапшыруын башлыйбыз. Апрель айында үзләренең истәлекле гомер бәйрәмнәрен, туган көннәрен билгеләп үтүчеләрне ихластан котлыйбыз. Ә хәзер хатлар укуга күчәбез. Беренче хатыбыз безнең Байлар Сабасында яшәүче Юмагулов Ризуан Фатхрахман улына юллана. Аңа 60 яшь тулган. Кадерлебез, сине чын күңелдән юбилеең белән котлыйбыз. Сиңа нык сәламәтлек, күңел тынычлыгы, гаилә тигезлеге, балалар игелеге күреп, оныклар сөеп, һәр туасы тонга шатланып, бәрәкәтле, мул тормыш кичерүеңне телибез. 60 яшың килеп ишек каккач, мендем димә яшьнең түренә. Күңелеңдә калсын яз чуагы, гомер үтә диеп сүрелмә. Котлы булсын синең юбилеең, шатлык белән үтсен һәр көнең, корычныкы булсын тазалыгың, кояшныкы булсын гомерең. Кадерлебез, алдагы гомер елларыңны да сау сәламәт, күтәренке кәеф һәм туган тумачаларың, якыннарың белән бәхетле көннәрдә үтәргә язсын сиңа диеп теләп калабыз. Әрнү сагыш белмичә, гел шулай киң күңелле бул. Изге дөньяның барлык рәхәтлекләрен күреп, бергә күңелле яшәргә Ходай насип итсен идем. Ачык йөзле, тәмле телле, акыллы, кешелекле, ихтирамлы бит син безнең кадерлебез. Шушы күркәм сыйфатларың гомер буе сине озатып барсын. Синдәй улы җанлы, төпле акыллы, ягымлы, һәр вакыт киңәшкә, ярдәмгә әзер торучылар сирәктер ул. Пар канатлы булып, гаилә тигезлегендә, озак еллар янган гаилә учагының җылысын суытмыйча, балалар игелеге, оныклар куанышы күреп, күңел тынычлыгы белән яшәргә язсын иде безгә. Кадерлебез, сау сәламәт бул, гел елмаеп яшә. Бәхет кунсын күңелең түренә. Барыбызга кирәк, терәк булып, талмый атла гомер үреңә. Сәламәтлек ташламасын сине, һәрбер көнең үтсен шатлыкта. Яшәү яме, дөнья иминлеге, юлдаш булсын сиңа һәр чакта. Һәр яңа көн бәхет алып килсен, алсу таңнар күмсен шатлыкка. Яшәү дәрте янсын йөрәгеңдә, картаерга һич тә ашыкма. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Минзилә, улыбыз Марат, киленебез Айсинә, оныкларыбыз Булат, Зөлфәт, кадагыебыз Резидә, Айнур, Айгөл, Ясминә дип тәмамланды котлау хаты. Байлар Сабасында яшәүче Юмагулов Ризван Фатхрахман улы, 60 яшьлек юбилеегыз котлы булсын. Гаилә тигезлегендә, балалар игелегендә, саулык сәламәтлек белән бик озак еллар яшәргә язсын сезгә. Эй гомерем, нишләвең бу? Ялгар җәйләр, күзләр, кышлар, мизгелләр кебек кенә. Узалар да китәләр шул, дияры бер-берсенә. Әле генә кергән идек шау чәчәкле язларга. Шул чәчәкләр кайрада әйләнделәр алмага. Әле генә кергән идек шау чәчәкле язларга. Çeşekler bayarada eğlendiler almana. Eğlendiler almana. Ölgürdüler almalarım, koyula salkın jirige. Tutup alasılar kile, irterek diye. Әле генә кергән идек шау чәчәкле язларга. Шул чәчәкләр кайрада әйләнделәр алмага. Әле генә кергән идек шау чәчәкле язларга. Шул чәчәкләр кайрада әйләнделәр алмага. Шайский, Татарстанның ат кызыгын артисты, яшь егетебез, талантлы якташыбыз Илфат Шайхов
Марат Шайхетдинов, Арсен Каримов. Тәгәрәшкән алмаларга күбәләктәй кар ява. Әйгәнерем нишләвең бу, ашыгасың пайларга. Әле генә кергән идек шау чәчәкле язларга. Шул чәчәкләр кай арада әйләнделәр алмага. Әле генә кергән идем шау чәчәкле язларга. Шул чәчәкләр кай арада әйләнделәр алмага. Шул чәчәкләр кай арада әйләнделәр алмага. Җырым бүләгем тапшыруына килеп ирешкән котлау хатлары белән танышуыбызны алга таба дәвам итәбез. 18 апрель көнне безнең яраткан һәм хөрмәт иткән бер туган апайыбыз, Байлар Сабасында яшәүче Закирова Әнисә Габделфәрд кызының туган көне юбилее. Яраткан апайыбыз Әнисә, сине ихлас күңелдән юбилеең белән котлыйбыз. Сиңа булган рәхмәтләребезне, күңелдәге иксез, шиксез теләкләребезне җиткерәсебез килә. Әнисә апай, син арабызда ярдәмчел, сабыр холыклы, мәрхәмәтле, безгә газиз әни кебек якын, ягымлы, ихлас кеше. Үзеңнең эчкерсезлегең, ихласлыгың, ягымлылыгың белән барлык туганнар күңелен яуладың. Сине барыбызда хөрмәт итеп һәм яратып яшибез. Язның иң матур мизгелләрендә тугангамы, күңелеңдә гел җылылык һәм наз синең. Сингел барыбызны кайгыртып торучы, эшкә булган, уңган, җитез, пөхтә, үзеңнең тырышлыгың белән берсеннән-берсе матур гөлләр үстерүче. Тәмле җиләк җимешләргә күмдерүче, тормышчан һәм бик сабыр булуың өчен мең рәхмәт сиңа. Шулай ук нечкә күңелле, дөнья матурлыкларына соклана белүче, иң кадерле кешебездә син безнең. Сиңа тормышта иң зур байлык булган сәламәтлек, озын гомер телибез. Һәр вакытта да шулай шат, көләч йөзле, изге күңелле булып кал. Алга таба да Әлфия апай белән бүгенгедәй бер-берегезгә терәк, кирәк булып, матур итеп, исәнлектә, саулыкта, иман байлыгында, бәхеттә, шатлыкта яшәүегезне теләп калабыз. Һәр кылган изгелегең үзеңә меңе белән әйләнеп кайтсын. Саф йөрәктән чыккан теләкләребезне кабул итеп ал. Шатлык та күп, сагыш та, туры юлдан тайып булмадың. Атламадың ялгыш та, 60-тамы, 60-та. Рәхмәт әйтеп язмышка, кайгыларга бирешмәдең, гашыйк булдың тормышка. 60-тамы, 60-та. Сикреп мен ак буйз атка, җиз кыңгырау такта, җилдеп бер юртакта. 60-тамы, 60-та. Шатлык та күп, сагыш та, юл куймыйча сагышка, яшә апай шатлыкта, бирешмичә картлыкка. Уңыш өстәп уңышка, кал син мәңге яшьлектә, 60-та да 60-та. Һәр яңа көн бәхет алып килсен, алсу таңнар күмсен шатлыкка, яшәү дәрте янсын йөрәгеңдә, картаерга бер дә ашыкма. Иң изге теләкләр белән апайың Әлфия, энең Газинур һәм сеңлең Гөлнур гаиләләре. Шулай бу теләкләргә барлык туганнар да кушыла. Байлар Сабасында яшәүче Закирова Әнисә Габделфәрд кызы, 60 яшьлек юбилейгыз котлы булсын. Саулык, сәламәтлек белән туганнар янәшәсендә бәхетле булып гомер итегез. Тәүге яуган ләйсән яңгыр булып, язын чәчәк аткан гөлләр булып, син тугансың бу фанный дөньяга, көтеп алган газиз бала булып. Изге теләк белән барча дуслар килгән, тәбрик итеп сине туган көнең белән. Яшә бәхет белән, яшә шатлык белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Гөрләтеп үткәрдең бала чагын,
Уянма yıllar ötedi Senin әлі жырлап яшәр чагың Изге теләк белән барча дуслар килгән Тәбрик итеп сине туган көнең белән Яшә бәхет белән, яшә шатлык белән Туган көнең белән, туган көнең белән Yıllar ağayırgan aklar bulup Yazmış sınıy salkın qarlar bulup Biz yaşaybiz leysin yangır bulup Əsin yaşa sönməz bir jır bulup İzgi tilak bilən barcha dostlar kilgan Təbrik etib seni tuğan günün bilən Yaşa bəxit bilən, yaşa şadlıq bilən Tuğan günün bilən, tuğan günün bilən İzgi tilak bilən barcha dostlar kilgan Təbrik etib seni tuğan günün bilən Yaşa bəxit bilən, yaşa şadlıq bilən Tuğan günün bilən, tuğan günün bilən Tuğan günün bilən, tuğan günün bilən Tuğan günün bilən, tuğan günün bilən Тапшырыбызга килеп ирешкән киләсе котлау хаты Ике Басу Арташ авылына юллана. Ике Басу Арташ авылында яшәүче әниебез Кәримова Гәүхәрия Ярулла кызын матур юбилее белән котлыйбыз дип башлана ул. Кадерле, иң яраткан әниебез, сине олы юбилеең, бәйрәмең 55 яшьлек туган көнең белән чын күңелдән котлыйбыз. Сиңа нык сәламәтлек, күңел тынычлыгы, гаилә шатлыгы, кайгы-хәсрәтсез көннәр, ак бәхетләр, балаларыңның күңел җылысын тоеп, игелекләрен күреп, әтиебез белән бәхетле, озын гомер кичерүеңне телибез. Туачак таңнарың һәр вакыт нурлы, күк йөзең һәр вакыт аяз булсын. Гел шулай елмаеп, безне сөендереп яшә. Төпле киңәшең, җылы сүзең, нурлы йөзең өчен рәхмәт сиңа, әниебез. Һәр яңа көн бәхет алып килсен, алсу таңнар күмсен шатлыкка, яшәү дәрте янсын йөрәгеңдә, картаерга һич тә ашыкма. Әнкәй диеп әйтер кешең булу нинди бәхет бит ул дөньяда. Шатлыкларың булса уртак була, кайгыларың булса югала. Уйлам әле картаям дип, шат көләч бул, сүнмә, сүрелмә. Кадер-хөрмәт күреп үтсен гомерең, урыннарың булсын гел түрдә. Котлы булсын әни туган көнең, озак яшә, бул син бәхетле. Яныбызда син булганда гына табып була олы бәхетне. Сиңа рәхмәт сүзен әниебез белдерәбез туган көнеңдә. Үстердең син безне кеше итеп, олы рәхмәт барсы өчендә. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Илнур, кызларың Илсөяр, Гөлнур, Гөлия дип тәмамланды котлау хаты. Ике Басу Арташ авылында яшәүче Кәримова Гәүхәрия Ярулла кызы, матур 55 яшьлек юбилейгыз котлы булсын. Пар канатлы булып, балаларыгызның уңышларына сөенеп, гел бәхетле булып яшәгез. Yürəgin tipsin
Бүгенге җырым бүләгем тапшыруына килгән котлау хатлары менә шулар иде. Барлык туган көн ияләрен, гомер бәйрәмнәре белән тагын бер кат котлыйбыз. Тормышны яратып, һәр яңа туган көнгә сөенеп, яшәүләр насыйп булсын сезгә. Сездән килер көннәрдә дә матур эчтәлекле котлау хатлары көтеп калабыз. Бәйрәмнәрне бергә каршылыйк. Исән сау булыгыз.